Студент демонстрирует нам умение работать с газоанализатором для измерения концентрации веществ в воздухе. Хауадан инди газлар барлығын текшіре тұрған жайланма олар үшін қалам яки линейка кебек күн көріш әзбаба. Әлігі заманча технологиялар ярдәмендә Казанның Владимир Лушников исемендәге нефть һәм химия күллияте студентларын химик анализлар алырга өйрәтәләр. Махсус ресурс үзәге эшли. Уже ближе к последнему курсу. Соңгы курс ахырына алар реактивлар белән эшли башлый, төрле анализлар алып карый, тәҗрибә туплыйлар. Без монда өйрәткән шөгыльләрнең барысы да заводта хезмәт куйганда кирәк булачак. Данные установки у нас представлены для того, чтобы наши студенты могли проходить здесь производственной практикой. Монда аппарат операторларын һәм слесарьларны әзерлиләр. Икенче курстан башлап егет-кызлар төрле оешмаларда эшли башлый. Нигездә Казанның вертолет, авиация заводынан Татхимфарм препаратлар һәм Казан оргсинтез кебек предприятиеләргә баралар. Они собирают, разбирают насосы. Олар насосларны сүтәргә, җыярга өйрәнә, опрессовка ясый, бер нәрсә дә автоматлаштырылмаган, барсында үз куллары белән эшләргә өйрәнәләр. Чөнки киләчәктә бу күнекмәләр хезмәтләрендә кирәк булачак. На нашем предприятии. Менә бу җайланма ярдәмендә укучылар дарулар ясарга өйрәнә. Татхимфарм препаратлар компаниясе шундый уңайлы шартлар булдырган. Алар күллиятнең ресурс үзәге белән 2 ел хезмәттәшлек итә. Шул рәвешле үз предприятиеләренә эшче куллар әзерлиләр. Последний выпускной год ребята. Соңгы курста егет-кызлар атнаның 3 көнен безнең заводта эшли. 2 көн күллиятта укыйлар. Алар теория буенча белем алып кына калмый, эш тәҗрибәсе дә туплый. Өстәвенә хезмәт хакы да алалар. Готовят документацию, то есть реально работают руками, еще при этом получают зарплату. Ресурс үзәгендә нигездә предприятиеләрдә зур ихтыяҗ булган белгечлекләр буенча укыталар. Инде 5нче ел рәттән машина йөртүчеләр, слесарьлар, лаборантлар әзерлиләр. Узган ел күллиятне 212 студент тәмамлаган. Аларның барысы да эш урыны белән тәэмин ителде ди белгечләр. Хәзерге вакытта 825 студент укый, 225 студент җыябыз хәзерге вакытта. Безнең студентларга монда уку бик кызык, алар теория гына үтмиләр, куллары белән дә эшләп карыйлар. Ресурс үзәгендә студентлар 19 яшьтән үк теория һәм практик күнекмәләр ала. Лабораторияләрнең берсендә Казан оргсинтездагы җитештерүнең цифрлы үрнәге ясалган, ә күрше кабинетта булачак слесарьлар, контроллерларда эшләргә өйрәнә. Профессии и специальности, они очень востребованы. Әлеге һөнәрләр буенча белгечләргә завод предприятиеләрдә дә шәхси фирмаларда да сорау зур. Алар программалаштыру белән шөгыльләнә. Соңгы 2 елда республикада эшче һөнәрләргә ихтыяҗ артты. Шуңа күрә биредә егет-кызларны яшь профессионаллар стандарты буенча укыталар. Инзилә Хусейнова, Рамил Шайдуллин, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы.